Яңалыклар вакыты үз эшен башлап җибәрде. Студияда Лина Хасаншина, исәнмесез? Район башлыгының Instagram аккаунтында турыдан-туры эфирның төп темалары ни булды? Авыл хуҗалыгында эшнең кызу чагы, Агаби чишмәсе төзекләндерү сорый. Бу һәм башка темалар турында мин һәм яңалыклар вакыты иҗат төркеме сөйләшәбез. 16 август көнне Тимур Нагуманов үзенең Instagram аккаунтында гадәттәге турыдан-туры эфирын үткәрде. Әлеге эфирда мөһим темалар вакцинация һәм мәктәпкә җыенырга ярдәм ит акциясе иде. Онлайн очрашуда район башлыгының кунагы Мәгариф идарәсе начальнигы Ирина Павловская. Тулырак алдагы материалда. Бүген районда 18 яшьтән өлкән булган 64 мең кеше вакцина ясаткан. Район башлыгы вакцинация нәтиҗәләре начар булмавын ассызыклады. Нам понятно и видны последствия и состояние тех людей, которые у нас прошли вакцинацию. Так вот, из 64 тысяч мы знаем и понимаем, что у нас не было никаких серьезных последствий и отклонений. 11 августта безнең шәһәрдә эш визиты белән Татарстан Республикасының баш санитар табибы Марина Потяшина булды. Ул безнең районны яңа коронавирус инфекциясе таралуга каршы чаралар оештырганы һәм Әлмәт территориаль бүлеге белгечләренә күрсәткән ярдәме өчен рәхмәт хаты белән бүләкләде. Это очень такая для нас значимая и серьезная награда. Вот это именно благодарность руководителя Роспотребнадзора. Надо сказать откровенно, то, что мы практически единственный муниципалитет, который удостоился этой благодарности. Туры эфирга Мәгариф идарәсе начальнигы Ирина Павловская кушылды. Бу елда 1 класска узган ел белән чагыштырганда 150 балага күбрәк, 3300 бала килер дип көтелә. На 1 сентября все линейки будут. 1 сентябрьдә барлык линейкаларда традицион форматта булачак. Алар урамнарда узачак. Әтиәнләр линейкага чакырылса да, гаиләдән бер генә кеше булыр дип планлаштырабыз. Уку вакытында балалар сыйныфтан сыйныфка йөрми, бер кабинетта гына укыячак. Мәктәпләр рециркуляторлар белән җитәрлек күләмдә тәэмин ителгән. Район Мәгариф идарәсе мәгълүматларына караганда, Әлмәттә авыр тормыш хәлендә саналган 112 1 сыйныф укучысы 2-дән 11 сыйныфка кадәр 290 бала исәпләнә. Аларга ярдәм йөзеннән бу елда мәктәпкә җыенырга ярдәм ит республика хәйрия акциясе дәвам итәчәк. Ул 1 августтан башланды. Хәзер ул адреслы ярдәм күрсәтүгә юнәлдерелгән. Акциядә сез дә катнаша аласыз. Вместе в школу.рф сайтында үз контактларыңны калдырырга кирәк. Аннан сезгә шалтыратачаклар. Акция сентябрь ахырына кадәр дәвам итәчәк. Мәктәпкә җыенырга ярдәм ит акциясе Азнакайда да уза. Аны биредә район җитәкчелеге, иганәчеләр, укытучылар, балалар һәм аларның әти-әниләре катнашындагы бәйрәм итеп оештыралар. Азнакайдагы махсус хәбәрчебез Эльмира Шәрифуллина тулырак. Шәһәрнең Чатыртау арена спорт сарае каршындагы мәйданда оештырылган бәйрәмне мәктәп формасыннан киенгән елтыр күзле, шат елмайган сабыйлар бизәп торды. Аларга карап әти-әниләр сөенде. Күңелле һәм изге саналган тантананы ачып, район башлыгы барлык азнакайлыларны шушы матур очрашу белән котлап үтте. Быел район буенча 1 сыйныфка 800дән артык бала укырга керә, дип билгеләп үтте җитәкче. Балаларга башланачак уку елында уңышлар теләде. Мәктәпкә җыенырга ярдәм ит акциясенең төп максаты аз керемле, ишле гаиләләрдә тәрбияләнүче балаларны мәктәпкә әзерләүдә ярдәм итү. Без инде бүген менә үзебезнең укучыбызга, әти-әниләр белән, завучлар белән бергәләп коллектив белән җыелышып, шушы матур мизгелне күрергә килдек. Бик зур рәхмәтебезне әйтәс килә район башлыгына. Шундай зур олы гамәлләре өчен алдагы көннәрдә аларга уңышлар телибез, эшләрендә зур уңышлар. Күп балалы бәхетле әнинең берсе Гүзәл Фазлыева. Гаиләдә 3 бала тәрбиялиләр. Уллары Илдан 5 сыйныфка бара. Кызлары Ильяна быел 1 сыйныфка укырга керә. Минем бала 1 класска Алла бирсә керә бу елны. Рәхмәт белдерәсе килә безнең главага, администрация кешеләренә, бөтен кешеләргә, кем бу бәйрәмне оештырган. Районда барлыгы 114 балага портфельләр тапшырылды. Эльмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбәров, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Игелек кыл да суга сал. Халык белмәсә, балык белер дигән халык. Шөкер тирәлегебездә яхшы кешеләр күп. Берәүләр балалар хакында кайгыртса, икенчеләре табигать сагында. Сүз Бигәштә урнашкан Агаби чишмәсе турында. Үз вакытында нефтчеләр ярдәме белән төзекләндерелгән булган. Ләкин еллар үтү белән бу чишмә ян территориясе пычранган, ремонтка охшаган һәм үзенә игътибар сорый. Алсу Әмирова тулырак. Шишмә безгә җир анадан бирелгән нигъмәт. Габи чишмәсе дә бай тарихлы, кайчандыр Бигәш авылын су белән тәэмин иткән. Су дала зәенә кушыла. Кайчан карама бу чишмәдән су алырга кешеләр килә. Мы на работу обычно возим.
С бригадой с удовольствием пьем часто. Говорю уже где-то раз в неделю, может. 15-18 еллар элек бу шишмә Татнефть компаниясе программасы нигезендә төзекләндерелә. Шишмә чыккан урын матур манара сыман ясала. Соңрак шишмәне тәрбияләп тору башка оешмага йөкләнә. Озакламый шишмә яны таушала, брусчатка җимерелә. Өстәвенә шишмә агып чыккан торба бик түбәндә булуы ачыклана. Бу хәлне күреп битараф булмаган Әлмәт волонтерлары эшкә алына. Иң башта алар шишмә янына килүче сукмакны төзекләндерүдән башлый. Калабызда урнашкан оешмаларга да ярдәм сорап керәләр. Безгә ипешниклар, хуҗалар магазинларның безгә бирделәр цементларны, песок, брусчаткаларны, рабочылар килде, все эшләп бетергәннәр. Сукмак ясап кына проблеманы хәл итеп булмый ди волонтерлар. Шишмә капиталь төзекләндерү сорый. Габи шишмәсен төзекләндерүне сорап волонтерлар Татнефть җәмгыятенә мөрәҗәгать итәргә булганнар. Монда ян тирән төзекләндергә һәм торбаны өскәрәк күтәреп куярга кирәк икән. Татнефть җәмгыяте экология һәм әйләнә тирә мөхитне саклау буенча республика лидеры. Шуңа да компаниядә мөрәҗәгатьне кабул итәләр. Шушы араларда шишмәне төзекләндерү буенча эш башларга җыеналар. Алсу Әмирова, Алия Байрамалова, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Хуҗасына белгертмичә счетлардан акча салдыру, пароль һәм пин-кодларны урлау, интернетта җиңел хезмәт хакы, зур процент астындагы кремнәр, булар барысы да финанс караклык төрләре. Җинаятьчеләр кешеләрнең хисләре белән уйныйлар. Алар алтын таулар вәгъдә итә, банк яки дәүләт оешмалары хезмәткәрләре булып танышалар, авылларны һәм кешеләрне көндез һәм читтән, телефон аша һәм килешүләр ярдәмендә дә алдыйлар. Кешеләр фатирларын, акчаларын, нервларын, гаделлеккә ышанычларын югалта. Атна сайын безнең арада шундый караклыкка дучар булганнар турында сөйли торабыз, ә кешеләр һаман алдана тора. Әлмәттә яшәүче бер ханым инвестицияләрдә акча эшләү өмете белән мошенникларга 3 миллион сум акча күчергән. Изначально 48-летняя женщина оформила кредит на... Башта 48 яшьлек хатын фатир ремонтлау һәм автомобиль сатып алу өчен 950 мең сум күләмендә кредит рәсмиләштергән. Тик кешеләрне интернетта җиңел хезмәт хакы рекламасы белән җәлеп итүче мошенникларның хәйләсенә эләгеп, бу акчаларын гына түгел, өстәмә тагын берничә кредит та алган. Мөрәҗәгать итүче ханым социаль шелтердә отышлы эш турында рекламаны күреп, үзенең контакт мәгълүматларын күрсәтеп, гариза калдырган. Шул ук көнне хатын-кызга үзен финанс эксперт дип таныштырган билгесез заттан шалтырату килә. Он вкратце рассказал ей о подработке. Ул кыскача инвестицияләү турында сөйли. Хатын-кызга тәкъдим ителгән шартлар ошый. Ул дистанцион укуны уза һәм алга таба эшләү өчен махсус кушымтаны йөкләп ала. Шалтыратучы күрсәтмәсе буенча банкка барып 945 мең сум акча салдыра һәм билгесез счетка күчерә. 4 августта аңа яңа шалтыраталар. Яңадан акча салу тәкъдиме белән хатын-кызны яңа кредит рәсмиләштерергә ышандыралар. Хатын тагын 207 мең сум күләмендә кредит ала. Билгесез кешеләрнең банк счетына күчерә. Аферистлар көн саен шалтыраталар. Ә гариза бирүче яңа кредитлар алуын дәвам итә. 5 августта ул 450 мең сум, 6 августта 500 мең сум ала. 6 августта финанс компания вәкилләре $4000 күләмендә страховка түләүне таләп итеп, янауларга күчә. Тагын акча таләп иткәч, ханым каракларның корбаны булуын аңлый һәм полициягә мөрәҗәгать итә. Шулай итеп, зыян күрүче үзенә 3 миллион сум күләмендә кредит рәсмиләштерергә өлгергән. Әлеге факт буенча җинаять эше кузгатылган. Авыл хуҗалыгында эшнең кызу чагы, игенчеләрнең булган уңышны җыеп калып киләсе ел өчен кайгыртып йөргән чагы. Азнакай районы хуҗалыкларында эшлекле сәфәр белән Татнефть компаниясе генераль директоры урынбасары Азат Яхфәров булып игенчеләр белән аралашты. Агросила хуҗалыгы басуларында урып җыю эшләре йомгакланып килә. Азнакай муниципаль районы башлыгы Марсель Шайдуллин һәм Татнефть гамәви җәмгыятенең генераль директоры урынбасары Азат Ягафәров басуларда булып, эш барышы белән таныштылар. Югары күрсәткечләргә ирешкән хезмәт алдынгылары район җитәкчелеге тарафыннан сертификатлар белән бүләкләнде. Бүгенге көндә инде 90%-тан артыграк ипиләребезне, бөтекле культураларны җыеп алдык. Уртача уңыш шул 15 центнер, агросилада менә агрофирма Азнакайда да инде 20 центнер тирәсе уңыш. Менә бүген инде алар 16 мең гектар аларның бөтекле культуралар. Алар менә бүген уракны тамамлыйлар. Ә инде юлдаш агит бригадасы артистлары авыл хезмәтчәннәренә үзләренең моңлы җырларын бүләк иттеләр. Әйтергә кирәк, мондый концертлар басу кырларда җәй дәвамында булып торды.
Алга таба район җитәкчесе Марсель Шайдуллин Татнефть гаммави җәмгыятенең генераль директоры урынбасары Азат Ягафаров белән берлектә Азнакай агрофирмасының Банки Сукаеш авылы янында төзелеп килүче терлекчелек комплексында булдылар. Татнефть җәмгыяте районда авыл хуҗалыгы үсешенә зур ярдәм күрсәтә. Ашлама, ягулык алуда грантлар белән булыша. 2000-нән артык терлеккә исәпләнгән мегаферма төзелешен Азат Ягафаров та хуплады. И это вот неспроста, просто здесь именно... Мегаферма юкка гына Азнакай районында төзелми. Биредә район җитәкчелеге эшне дөрес итеп оештыра белә, инвесторларны җәлеп итә белә. Бу проект соңгысы булмас дип уйлыйм. Шулай ук комбайнерларның эш шартлары белән таныштык. Мин үзем дә кайчандыр комбайн ярдәмчесе булып эшләгән идем. Ләкин хәзерге комбайннарда эшләү өчен шартлар бөтенләй башка. Бу комбайннар ниндидер космик корабльне хәтерләтә. Төшке аш вакытында алар игенчеләр белән җылы аралашып фикер алыштылар. Шунысын да искәртеп үтәргә кирәк. Мондый җитештерү комплексы ачылу районда яңа эш урыннары булдыруга мөмкинлек бирә. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бөртекле культураларны урып җыю Әлмәт районында да дәвам итә. Авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсеннән алынган мәгълүматларга караганда, 17 августка 25773 тонна бөртекле культуралар җыеп алынган. Уртача уңыш гектарыннан 8,3 центнер тәшкил итә. Теманы Рәдифә Нугманова дәвам итә. Авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсеннән алынган мәгълүматлар буенча басулардан 8622 тонна көзге бодай, 1366 тонна көзге арыш, 7724 тонна арпа, 932 тонна солы, 3020 тонна язгы бодай җыелып алынган. Һава шартларының коры килүенә карамастан хуҗалыклар арасында елына күрә рекордлы уңыш алучылар да бар. Шул күп булмаганнарның берсе Наил Рафиков, фермер хуҗалыгы башлыгы. Авыл хуҗалыгы фәннәре кандидаты буларак Наил әфәнде уңыш алуның серләрен әйбәт белә. Җирне алдарга ярамый. Җиргә ничек син җирне яратып эшлисең, җиргә үсемлекләргә бөтен сораган әйберләрен бирергә кирәк, жәлләмәскә кирәк. Шул вакытта гына җир сиңа бөтен йөрәген биреп, сиңа бөтен әйберне бирә. Наилага улы Илдар белән бергә эшли. Эшкәртә торган җир мәйданы 1000,5 гектар чамасы. Иске Михайловка авылы җирлеге территориясендә урнашкан басуларда 300 гектар көзге бодай, 300 гектар язгы бодай, 200 гектар рапс егәрләр. Калганы пар җирләре. Аларны вакытында эшкәртеп тору сәбәплегенә дә ял иттергән участок 3-4 ел дәвамында яхшы уңыш бирергә сәләтле ди фермер. Мисал өчен узган ел фермер хуҗалыгы һәр гектарыннан уртача 50 центнер уңыш җыеп алган булса, аномаль корылык шартларында шуның яртысын алу моның ачык мисалы. Яхшы уңыш алуның сире гади дип белгечләр. Аның өчен җирне дөрес һәм вакытында эшкәртергә кирәк. Бер корткычларга каршы вакытында агуларын сиптерергә һәм минераль удобренияларны жәлләмичә кертергә кирәк. Шушы вакытта гына хезмәтенә күрә хөрмәте дә булачак. Рәдифә Нугманова, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лина Хасаншина һәм монтажер Алия Бәйрамалова. Сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.